при чтении на некоторых словах делаем интонацию. Так, например, при благословении пророка Мухаммада мир ему «Вассаляту вассаляму аля расулихи маб'ути» и повышаем интонацию. Когда восхваляем Аллаха «Альхамдулиллахи аллади» повышаем голос. А в некоторых случаях иногда голос надо чуть-чуть снизить. Да. Это тоже влияет на слушателей. Даими укыган, белем алган кешене шәкерт, ягъни мутагалим тиләр. Шәкерттәр укыган йөр һәр вакыт күркәм була. Бәрәкәте иһә арткандан арта. Октябрьский калаһында ла бар шундай матур урын. Ул 90-нчы еллардан бүгенгә кадәр белем тараткан Нурул Ислам мәдрәсәһе. Гүзәл динебез нурын өләшкән, бер туктаусыз дуга, Коръән шифаһына сафланган белем усагында илебезнең төрле тарафтарыннан килеп, көндүзге, киске һәм ситтән торып уку бүлегендә гыйлем истәйләр. Бүген 3-нче курс студентларына хутба уку кагыйдәләрен өйрәтүче мөгаллим Илнур хәзрәт Нуруллин да касандыр ошо уку йортында диндә тәүге адымдарын яһаган. Biz мәктәптә укыган вакытта 4-нче классларда шушы мәдрәсәдән практика хәзрәтләр, устазлар киләләр. Шулар килеп, менә шушы дини ризыкны күңелгә салып калдырдылар һәм 4-нче класста минем менә шулай дингә тартылу, дин фәннәрен өйрәнү, гарәп теленә, Коръән дәресләренә кызыгу туды. Һәм менә 11-нче классны бетерү белән, әлхәмдүлилләh, менә шушында әтиәнием дә, туганнарым да хуплады да шушы сайлавымны. Һәм насип булды шушы мәдрәсәгә килергә. Бу юлда эшләгәндә әлбәттә күп көч сарф ителә, ләкин зарплата ягыннан караганда ул зарплата ул дөньяви шундый бер әйтик эш хакы түләнә. Иң күңелгә хуш ятканы ул менә бер нәрсә белмәгән шәкертләр килеп, менә шушылай иң бөек гарәп телен, матур телен өйрәнеп, азан әйтергә өйрәнеп, намаз укытырга һәм дә кайберләре хәтта үзләре кызыгып укытучы булып калалар. Менә иң зур нәтиҗә, иң зур җимеш шушы. Шуны күрү. Шушы авыр Европа культурасы кергән вакытта аларга үзебезнең гореф-гадәтләрне, матур юлларны өйрәтеп, менә шушы белемнәрне саклап калырга. Алар менә чит ил культураларына ияреп, үзләрен караңгылыкка кертмәсеннәр. Менә шушы ата-бабаларыбыздан 1000 ел сакланып килгән матур юлда, дуга юлында, ислам юлында, иман юлында калып, саклап биреп калдырсалар дигән теләктә. إذا زلزلت الأرض زلزالها إذا زلزلت الأرض زلزالها. Күптән түгел Рәсәй Ислам университетын тамамлаган Муслихетдин Хакимов мәдрәсәлә тәүге ел эшләй. Уның дәресендә бүген 2-нче курс шәкертләре Коръәндән сүрәләр каватлай, махраҗ өстендә эшләй. Нурул Исламның төп үзенчәлеге бу 2 катлы иркен, зур, якты бинала укыган яшьләрнең барыһы диярлек төшкә кадәр Октябрьский калаһының берәй колледжы я техникумында, шуннан инде дәресләр бетүгә, өйлә намазларын укыгандан һуң мәдрәсәнең классларында дини тәгълимат өйрәнә. 1 минутында бушка әрәм итмәгән матур яшьләр алмашка килә. Шукрулилләh. Минем исемем Рәйхана, мин 2-нче курста укыйм. ОМПК колледжында пекарь профессиясы. 2 ергә укырга кыйнарак, но тырышабыз. Кискәнне бергә кызлар белән йыелышып укыйбыз, өйрәнәбез. Без өлгәргә тырышабыз. Авыр булса да, барыбер җитешергә тырышабыз. Кызлар белән шулай дус итеп яшибез. Өйдәгеләргә белем бирә башланыгызмы? Әйтәләр бит менә, бер хәрефкә өйрәнә икән, уның менән уртаклашырга кирәк, өйрәтергә кирәк. Укучыларыгыз бармы өйдә, тугандарыгыз арасында? Бар, өйрәтәбез. Коръән укырга, Коръән кырысын хәрефләрне өйрәтәбез, намазга басырга. 1-нче курска килгән 16 яшьлек кызлар һәм егетләр 3 елдан һуң кулына 2 диплом алып сыга. Ягъни олы һикәлтәле тормыш юлына дөньяви һәм дини белем белән коралланып аяк баса. Үзбекстаннанмын, мен Владивостокка келдим. Акам сәбәпче булды, яга
Ағайыңа нык оқшағас, һин дә килергә булдың инде монда бит. Әйе. На. Атағала нәндидер колледжда булдың. Колледжда ОКСКда оқимын. Автомеханик. Ике колледжларда да укыймын. Беренчесе мәдрәсә Нурул Ислам, икенчесе колледж ОМПК. Ике җирдә дә әлхәмдүлилlah өлгереп була. Миңа бик яхшы мәдрәсә Нурул Ислам безнең яхшы укытучыларыбыз. Быелдан безгә киләр Болгар академиясыннан бик яхшы тапшыралар безгә фәннәребезне. Бик нык охшый миңа бу фәннәр. Әлхәмдүлилlah. Мин үзем Пермь өлкәсеннән булам. Мәдрәсәдә дә һәм нефть колледжда укыйм. Мин 3-нче курсты бетерәм дә, иншалла, Российский исламский университетта укыйм да һәм иншалла Болгарская академияга барайым. Анда укыйм да, иншалла академикым булардым, магистр исламских наук булайым. Иншаллах рахман, тырыш укучылар Динә һәм Вадимдың мәдрәсәләге укулары быел яй тамамлана. Бер юнәлешкә диккәт биреп өлгерә алмаган кешеләрдән айырмалы. Бындагы шәкертләрнең һәр минуты саваплы һәм файдалы үтә. Егәрле һәм намыслы яшьләргә кулас яйып белем алу өчен шундай мөмкинлектәр асып, аң даирәләрен киңәйткән мәдрәсә итәкчелегенә рәхмәтләребез һәм хоклануыбыз сикһез. Дәрес әзерләү, ял итү, яшәү өчен уңайлы шарттар, тәмле хәләл туклану, артабан дөнья көтүдә бик кирәкле һөнәрләргә өйрәтү, хезмәт һәм дин тәрбияһен Октябрьскийда мул һәм юмарт өләшәләр бәхетле балаларга. Русия мусульманнары үзәк диния назараты карамагындагы Нурул Ислам мәдрәсәсе 2007 елдан дини белем бирүгә рөхсәте булган лицензия нигезендә эшчәнлеген алып бара. Бүгенгесе көнгә кадәр 2000 квадрат метрга якын мәйдан биләгән мәдрәсәбез бинасында төрле формада көндүзге читтән торып, һәм дә инде кичке укуларда 500-гә якын шәкертләребез белем ала. Безнең көндүзге бүлекне йөзләгән егетләребез уңышлы тамамлап, Русияның төрле почмакларында дини хезмәттә вазифаларын алып баралар. Алар арасында Уфа шәһәрендәге Ислам университеты деканы Ишманов Сәлим хәзрәт, Болгар мәчете имам хатибы Тазиев Али хәзрәт, Пермьдә мәдрәсә ректоры Абдуллин Артур хәзрәт, Татарстанда Казан шәһәрендә Әниләр мәчетендә имам хатиб Али хәзрәт Рамазанов һәм башкалар бик күпләр. Мәдрәсәнең тарихына күз һалганда, уның үсешенә багылап беткеһез тос өлеш индергән дин әһелләрен әйтеп китмәү язык булыр мөгаен. Тотыш гаиләһе менән олы фидакар тырышлык күрһәтеп эшләгән диндардар бар бында. 90-нчы еллар адагында мөфти Талгат Тажетдиннең юнәлтмәһе буенча мәдрәсәгә эшкә килгән Сибгатуллиндарды алайык. Аталы улы Мәүлимият хәзрәт менән Айнур, әсәле кызлы Нәсимә һәм Әминә абыстайдар көн-төн ял тип тормай, баш көлле ошо гыйлемле мөхиттә яшәй, студентларны тәрбияләй. Кадерле балаларның да тап ошо рухият мәктәбендә канат ныгытуларына бүген нык һөенә Мәүлимиян Мәүлид улы. Рәхәтләнеп бирдә белем алу өчен бүтән шартлар бар. Үзенең 2000 квадрат метрга якын бинасы, үзенең пекарнясы, үзенең овощи подваллары, овощи хранилищесы, үзенең автономный котельная, үзенең курбан суя торган махсус урыны, җиназа намазы укый торган үзебезнең урыннарыбыз. Ягъни бүтән шартлар тудырылган. Читтән торып уку бүлегендә 100-дән артык шәкертебез бар. Башкортстанның төрле районнарыннан 50-дән артык имам иратлар һәм 60-70-дән артык хатын-кызларыбыз бирдә белем алалар. Алар төрле вакытта килеп, шушында 2 тапкыр елына килеп, шушында белем алалар. Читтән торып уку бүлегендә. Анда күбрәк инде өлкән яшьтәгеләр, ягъни 40, 50, 60 яшьтәгеләр. Без аңа да сөенәбез, чөнки бу районнардан килгән читтән торып укучы шәкертләребез мәдрәсәбездә 3-4 ел белем алганнан соң кайтып үзләренең төбәкләрендә, районнарында халыкны дингәндә яшәкләр иншалла. Нигә килсәк, кичке бүлектә
Менә сез күрдегез, бу безнең воскресный курслар дибез, мәчетләр каршындагы мәдрәсәнең кичке бүлегендә дә төрле яшьтәге кешеләр белем ала. Аннан безнең әле воскресный дигән курсларыбыз бар. Алар шимбә, якшәмбе көннәре үтә. Анда әлбәттә балалар йөри. Икенче курс, өченче курс шәкертләре, аларның махсус практика вакыты бар. Мәсәлән, диплом яклар алдыннан дипломны эшләгәндә аларның практика бар, анда 100дән артык сәгать, шуның яртысы дипломны яза, яртысы дәрес буларак алар белем бирәләр. Менә якын тирә мәчетләргә барып та, анда балаларны укыталар, халыкны дингә индиләр. Аннан җәйге вакытларда без аларны 1 айлык практикага җибәрәбез. Бу Бәләбәй районына да, Ярмәкәй районына да, Туймазы районы, Шаран, бу якын тирә районнарга. Шәһәребезнең музейларына баралар. Аннан төрле менә Нефтьяный университетның күллияте бар монда, университетның филиалы. Анда экскурсия үткәрәбез. Ягъни төрле шаралар үткәрәбез. Аннан соң менә берничә ел волейбол ярышларында катнаштык Ярмәкәй районында. Ягъни төрле спорт шараларында да катнашабыз. Без binada бикләнеп кенә утыру түгел. Аллаһка мең шөкранә кылам, чөнки дини һәм дөньяви белемдә, дини белемдә булгач, кеше тормышта ул русчалап әйткәндә креативный була. Ягъни ул кирәкле була җәмгыятьтә, файдалы була. Чөнки бүгенге көндә безнең дин әһелләребез, имамнар булсын, мөгаллимнәр булсын, алар мәчетләрдә генә утырмыйлар. Менә җәмгыятькә чыгып, мәктәпләргә чыгып, киллиятләргә чыгып, төрле оешмаларда вәгазьләр сөйләгән вакытта, әгәр ул ике яктан да белемле булса, дини һәм дөньяви, ул ике канатлы кош кебек. Шуңа күрә менә бу яктан безнең шәкертләребез күреп торабыз, бик ул яктан торышлар. Белемле кешене иң бай тиләр. Чөнки матди байлыкты таратканда ул кәмей, белем киреһенчә арта гына. Кәшфүл Хафа китабында мондай һүзләр килтерелә. Надан кешене Аллаһ үзенә якынайтмас. Хак һүзне берәү дә инкар итмәс. Шуңа күрә Аллаһка якынаю өчен иң тәүдә укырга кирәк. Раббыга мең шөкер. Октябрьскийдагы белем шишмәһеннән кеше белмәй, гыйлемгә табан юл яра. Пока есть возможность, творите добро, иншаллах, добром возвращается, иншаллах.